Мәктәп үзе генә берди түгел, укытучы мәктәп йөрәге. Бүгенге матур кичәне ачып җибәрү өчен сүзне мәктәбебез директоры Илнар Ишатовичка бирәбез. Хәерле, хөрмәтле мөгаллимнәребез. Шуннан да быел мөгаллимнәр елы инде бик мөһим, чөнки тормыш безнең гаиләдә башланса, ул дәвам итә бакчада, аннары мәктәптә. Анда инде безне мөгаллимнәр каршы ала. Безнең әниләр, әтиләрдән соң безнең икенче әниләребез, әтиләребез. Монда инде иң беренче мөрәҗәгать итәсе килә беренче укытучыларга, башлангыч сыйныф укытучыларына. Чөнки мин үземдә күз алдымда әле беренче тапкыр, беренче сыйныфка атлап кергәнем. Ул вакытта инде иске мәктәп, Алаш мәктәп. Башлангыч бина аерым иде, бunda да шулай булгандыр инде ул. Ул вакытта ул инде безгә олы булып тоелган Фирая апа, ләкин ул вакытта ул бик яшь булгандыр, менә 30 яшьтә перес булгандыр бәлки инде. Ләкин безнең өчен дә италон иде, безнең өчен ул шибәр, ул матур, акыллы, якынга килгән кеше булып күз алдында калган. Һәм инде башлангычта биргән биремнәр алар